Чираттагы сәламне без Яңа Зимница авылына юллыйбыз. Бүген үзенең матур юбилеен, 80 яшь тулу көнен якташыбыз Амиров Исмаил Абдракибович каршылый. Аны матур гомер бәйрәме белән Ульяновск шәһәреннән улы Илдус, килене Йылдыз, оныгы Алмаз ихластан котлыйлар. Булса да була инде ул олы хәрефтән шәхесләр. Борылып әткәй, артыңа кара әле. Никадәр киң, озын юл калганында. Күрәсеңме? Бу синең горур килеш, матур килеш үткән гомерең. Күркәм узган елларың. Безнең кадерле кешебезгә 80 яшь тула. Шул кадәр җылы хисләр били бүген безнең күңелне. Авылга кунакка кайтканда капкалар ачык. Йөгереп мунчаяга әткәй. Әнинең табыны кырган, бәлеш исе чыга. Менә ул туган йортка кайту бәхете. Бу бәхетне сез тудырасыз, газизларыбыз. Гомере безнең әтинең намуслы хезмәттә үтте. Ул бик тырыш, уңган, җитди һәм таләпчән кеше. Авыл халкында олы ихтирам казанган шәхес. Абруйлы мәчет карты, мәдрәсә мөгаллиме. Аңа төпле киңәш артыннан бар туганнары, бар дуслары чаба. Ул кирәк сүзендә, киңәшендә табып юата да ала. Аңламаганны ярып сала дигәндәй. Без бала оныклары өчен ул җанын кызганмаган әти һәм бабай. Ни телексең юбилейда? Теләгебез, әниебез белән тигезлектә матур картлык кичер. Раббым үзе сиңа кылган изгелекләреңнең әҗер савабын күрергә язсын. Бел, безнең сиңа карата мәхәббәтебез дә, хөрмәтебез дә олы. Әтиебезгә 80 тула бүген. Кем ышаныр гомер узганга? Бер карасаң әле 60 кына диеп булыр иде бит аңа. 80 инде. Утыр яныбызга. Бераз гына ялын ит әле. 100 яшеңә кадәр безнең белән тынычлыкта әткәй җит әле. Күп үтелгән, күп күрелгән инде. Бер матур җыр сыман җырланган. Синең гомерләрне яшәр өчен Аллаһыдан тик син сайланган. 2 улың, 3 оныгың үсә, яратышып бабай дияләр. Җәйләр сайын синең яннарыңа сөенешеп алар киләләр. Уфтанма әле, гомер азагына җиттек икән диеп кайгырма. Юкка барга күңел төшереп син, ашыктырып, зинһар картайма. Кадерле Исмаил Абдракибович, олы юбилеегыз котлы булсын. Бәхетләргә төренеп, матур гомер кичерегез. Якларга кайттым мин әтиемнең өенә. Әтиемнең капкалары гел шулай ачык торсын. Әле тагы озак еллар күршергә насыйп булсын. Әтиемнең капкалары гел шулай ачык торсын. Күршергә насыйп булсын. Сары бик матур төсләре, әтиемне хисләре, яшел төсле бизәкләре, тынычлык теләүләре. Әтиемнең капкалары гел шулай ачык торсын. Әле тагы озак еллар күршергә насыйп булсын. Әтиемнең капкалары гел шулай ачык торсын. Әле тагы озак еллар
каршы ала матур капка төбүндө көңүллөр бесейене алар исәнлегенә әтеемнең капкалары гел шулай ачык дөрсүн әле тагы узак еллар күршергә насыйп булсын әтеемнең капкалары гел шулай ачык дөрсүн әле тагы узак еллар күршергә